Чираттагы кытлау хатыбызны без яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен, 55 яшьлек юбилеен якташыбыз Арифуллин Фәрит Зиннатулла улы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан балалары кызы Фәния, оныклары Азат, Алина, Амир, улы Фәнил, тормыш иптәше Гүзәл, балалары Самир һәм Амил, улы Фәнис, тормыш иптәше Мәвлегөл, балалары Илнара, Илнар гаиләләре белән кытлыйлар. Урта Терешка, Ульяновск, Яңа Терешка, Новоспасск бистәсеннән юлланган бар теләкләрне дә шәшми түкми укып китәсем килә. Яраткан, кадерле, хөрмәтле кешебез. Шын күңелдән сине бүген 2-5ле матур юбилеең белән кытлап, күркәм итеп узган гомер юлларыңа азмы күпме нәтиҗә ясар идек. Ә гомер юлың моңлы җырдай газизыбыз. Шын ир-ат буларак, син үзеңнән соң тирән эз кешелек дөньясында калдырасың. Әйе, булдыклы ир, мәрхәмәтле ата, газиз бабай да була алдың. 55-кә җиткәч, ниләр теләп була ул кешегә? Әлбәттә, тагын шуның кадәр үк еллар, саулыкта исәнлеккә төренеп, барына бәрәкәт дип, тормыштан канәгать булып, якыннарың, дус туганнарың, балаларың хөрмәтенә төренеп яшә. Бүген бәйрәмең көнендә без барыбыз да сиңа түбән генә баш иеп рәхмәт укыйбыз һәм нык яратабыз дип әйтәсебез килә. Кадерле без, бәйрәм бүген, язлар килде дөньяга. Шушы матур яз айында син тугансың җиһанга. Азмы күпме вакыт узган, олыгаеп өлгердең, әкрен генә гомереңнең күзләренә син кердең. Бәхетләрең байтак булсын, тормышың торсын шаулап, кытлап туган көнең белән куйдык без җырлар сайлап. Мактар өчен сине әле сүзләребез дә җитмәс. Сиңа булган хөрмәтебез бер кайчан да ул бетмәс. Әтиебез бүген каршылый, бик матур туган көнен. Мин килдем бу галәмгә дип көчле җылаган көнен. Кытларга бирсәң рөхсәтне, теләр идек теләкләр. Чакырсаң туган көнеңә, илтәр идек бүләкләр. Иң мөһиме, бәхетле бул, саулык булса җитә ул. Исәнлек, уңыш эчендә яшә, бездән теләк шул. Хөрмәтле Фәрит Зиннатуллович, барча теләкләргә дә чын күңелдән без дә кушылабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны сезгә бүләккә тапшырабыз. Гомер буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гел бергә. Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер үк күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул шул йолдызның серле нурларына син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз калынгандыр. Шул йолдызның серле нурларына син барыр юллар салынгандыр. Сиңа